Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. ТМТV каналында сезнең тәбрикләүләрдән төзелгән музыкаль бүләк тапшыруы. Бүген сезнең котлау сүзләрен җиткерермен мин, Эльмира Нәгыймова. Алтын көз бер дә ялындырып тормады. Чын-чынлап үз эшенә кереште. Күпләр көзне яратмыйлар, елак, салкын диләр. Әмма кайберәүләр көзне киресенчә бик яраталар, чөнки алар үзләре, аларның якыннары көз айларында туган. Сез дә якыннарыгызның күңелләрен күрергә, ихлас теләкләрегез, матур җыр белән сөендерергә, аларга онытылмас мизгелләр бүләк итәргә теләсәгез, тәбрикләүләрегезне ТМТV каналына музыкаль бүләк тапшыруына юллый аласыз. Безнең телефон 527 90 26. Хәзер нәкъ менә шундый көзге кичләрне ямьләп, җылытып җибәрәчәк котлауларга күчик. Беренче җырлы тәбрикләүне тыңлар өчен телевизор каршына Гәрәевләр гаиләсен чакырабыз. Бүген безнең гаиләдә зур бәйрәм. Сөекле тормыш иптәшем, яраткан әниебез Гәрәев Нәзире Рәхимҗан кызының туган көне. Кадерлебез, без сине чын күңелдән гомер бәйрәме белән тәбриклибез. Әни, синең кебек сабыр, саф күңелле кешеләр сирәктер. Син безнең таяныч та, ышаныч та, олы яклаучыбыз да. Сиңа язгы кояш нурларыдай аяз иртәләр, исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы, озын гомер, аппак бәхетләр телибез. Безне шулай һәр чак куандырып, сау-сәламәт килеш әтиебез белән тигезлектә, бәхеттә, шатлыкта, кайгы күрми яшә дә яшә әле. Озын гомер бирсен Ходай сиңа, сызламасын аяк кулларың, балаларың, туганнарың белән матур үссен гомер юлларың. Иң изге теләкләр белән сине өзелеп яратучы тормыш иптәшең Камил, кызың Лилия, улың Шамил гаиләләре котлый диелгән тәбрикләүдә. Алдагы җырны якыннарыгыздан бүләк итеп кабул итегез. Туган көнегез белән сезне. Şahit senin gözlerin, ul gözlerdeki jalana bir kayda da görmedin, bir kimde de görmedin. Haman tanıysandır eni yalan ayak izlerin, mine kütedir gözlerin, mine Aman tanıysandır eni yalan ayak izlerim, mine kütedir gözlerin, mine küte gözlerin. Gamsiz balan sebep bula bir şu sağışlarına. Kişiresin azizinin en zor yalğışlarında, en zor yalğışlarında. Haman tanıysandır eni yalan ayak izlerin, mine kütedir gözlerin, mine küte gözlerin. Hayırdıgan boş ışımda, isen yerde yolumda, sırlar tugel cennet yolu, enilerinin kulunda, eniyemnin kulunda. Haman tanıysandır eni yalan ayak
izlerim Meni kütedir kuzlerin Meni küte kuzlerin Aman tanıysandır eni Yalan ayak izlerim Meni kütedir kuzlerin Meni küte kuzlerin Seni küte Музыкаль бүләк тапшыруын дәвам итәбез һәм алдагы тәбрикләүләргә күчәбез. Бүген Күпмарада яшәүче җизнәбез Вафин Салих Гадилша улының туган көне, 80 яшьлек юбилее. Нурия апабыз белән алар 50 елдан артык тигез, тату, урны гаилә булып яшәп 3 бала үстерделәр. Бүгенге көндә 6 онык тәрбиялиләр. Туган җанлы, киң күңелле, ярдәмчел Салих абыебыз. Biz seni шын күңелдән шундый истәлекле бәйрәмең белән тәбриклибез. Ходай Тәгалә сиңа озын гомер, саулык бирсен. Үстергән балаларының оныкларыгын, игелеген күреп, Нурия апа белән бергә тагын күп еллар тигезлектә яшәп, тыныч матур картлык кичерсәң иде. Иң изге теләкләр белән Арчада яшәүче энегез Самат һәм Рәфидә көтәләр һәм алдагы җырны сезгә бүләк итәләр. Юбилейгыз мүбәрәк булсын, Салих абый. Құдай биреп сынар үшін Қайғыларны биредір ул шыдар үшін Татысынар дейіп бір дәмлікнің күшін Туғанлықны бергәндір ул шуның үшін Туғанлықның хисләріне тап düşмәсін Йөрәк авыр сүзләр ишетеп üşümәсін Арым мәші араларны хиш кисмәсін Күңел суытырлык ачы җилләр исмәсен Туганлыкның хисләренә тап düşмәсен Йөрәк авыр сүзләр ишетеп üşümәсен Арым мәші араларны хиш кисмәсен Күңел суытырлык ачы җилләр исмәсен Biz ikimiz bir tuğanlar Bir әтинең, bir әнинең балалары Бірден булык татулыкта бергә яшик Суынмасын туганлыкның аралары Туганлыкның хисләренә тап düşмәсен Йөрәк авыр сүзләр ишетеп üşümәсен Арым мәші араларны хиш кисмәсен Күңел суытырлык ачы җилләр исмәсен Туганлыкның хисләренә тап düşмәсен Йөрәк авыр сүзләр ишетеп üşümәсен Арым мәші араларны хиш кисмәсен Күңел суытырлык ачы җилләр исмәсен Кайгыларны, шатлыкны да тик бүлешкәч ул бик татлы Алыштыра алмый якты бу дөньяда Беркем дә шул туган дигән бик затны Туганлыкның хисләренә тап düşмәсен Йөрәк авыр сүзләр ишетеп üşümәсен Арым мәші араларны хиш кисмәсен Күңел суытырлык ачы җилләр исмәсен Туганлыкның хисләренә тап düşмәсен Йөрәк авыр сүзләр ишетеп üşümәсен Арым мәші араларны хиш кисмәсен Күңел суытырлык ачы җилләр исмәсен Арым мәші араларны хиш кисмәсен
Күңел суытырлық ашы жиләр исмәсін. Алдағы жырлы тәбриклеуләргә күчеп, телевизор каршына Гүзәл сезне чакырабыз. Кадерле кызыбыз, апам Хайретдинова Гүзәл Рифат кызын шин күңелдән, ихлас йөрәктән туган көне белән тәбриклибез. Кадерле без, бүген генә түгел, яшәр көне һәрбер мизгеле дә бәхетле һәм шатлыклы булсын. Без сиңа җәйге гөлләрдәй дә гүзәл, кышкы карлардан да якты булып, көзге мулыктан да бай булып яшәвеңне телибез. Саулыгың булсын ныклы, бәхетең булсын шиксез. Янашыңда сине үзелеп яратучы кадерле кешеләрең, туганнарың һәм дусларың булсыннар. Һәр вакыт, һәр кайда һәм һәр кайчан бәхетле бул. Иң изге теләкләр белән әтиң Рифат, әниң Тензилә һәм энең Раят котлый диелгән тәбрикләүдә. Һәм яраткан җырчыгыз башкаруында алдагы җырны алар сезгә бүләк итәләр. Синең тормышыңда мөһим бер көн булсын. Хыяллардан торган тормыш кәсәң чын барлыкка тулсын. Кабызда бел тормыш учагыңны сүрелмәслек итеп, яшә һәр яңа туган көнеңне үкенмәслек итеп. Кабызда бел тормыш учагыңны сүрелмәслек итеп, яшә һәр яңа туган көнеңне үкенмәслек итеп. Өмет йолдызларың ялганнарга һич тә капыланмасын. Сап күңелең дөнья тузанына бердә табыланмасын. Кабызда бел тормыш учагыңны сүрелмәслек итеп, яшә һәр яңа туган көнеңне үкенмәслек итеп. Сине сөйіп назылап битлеріңнен үпсін. Бүгіннен сын яқты киләшәгің гүл шатлықта үтсін. Кабызда бел тормыш учагыңны сүрелмәслек итеп, яшә һәр яңа туган көнеңне үкенмәслек итеп. Кабызда бел тормыш учагыңны сүрелмәслек итеп, яшә һәр яңа туган көнеңне үкенмәслек итеп, яшә һәр яңа туган көнеңне үкенмәслек итеп, үкенмәслек итеп. Музыкаль бүләк тапшыруын дәвам итәбез. Чираттагы җылы теләкләр Айрат сезгә юлланыр. Сөекле тормыш иптәшем, яраткан әтиебез Фаслыев Айрат Кадир улының туган көне. Кадерле без, сине чын күңелдән туган көнең белән тәбриклибез. Сиңа нык саулык, озын гомер, гаилә иминлеге, балалар иле игелеге, күңел тынычлыгы телибез.
Синең кебек җылылык таратучы, тирә-юньгә якты нур сибүче кешенең безнең янда булуына без чиксез шатланабыз. Гел шундый олы йөрәкле, тугры, ышанычлы булып кал. Син булганга бәхетлебез. Бүтән яме синдә дөньяның. Туган көнең белән котлап бүген бәхет телибез сиңа, кадерлем. Иң изге теләкләр белән сезне үзелеп яратучы тормыш иптәшегез Диләрә һәм кызыгыз Эльвина котлыйлар. Һәм алдагы җыр сезгә белән рәхим итеп карагыз. Алдагы җырлы тәбрикләүгә күчәбез. 4 сентябрьдә Әлмәт шәһәрендә яшәүче якын кешебез апам Әкбәрова Гөлфирә Самат кызының туган көне иде. Кадерлебез Гөлфирә, сине чын күңелдән туган көнең белән тәбриклибез. Ныклы сәламәтлек, озын гомер, шатлык, сөенечләр, зур уңышлар телибез. Гел шундый ачык йөзле, киң күңелле һәм матур бул. Тормыш иптәшең Ильяс белән бергә балаларының иңлеген күреп, һәр туган көнгә сөенеп яшәргә язсын. Ходай сине үзе биргән, бәхетеннән аермасын. Бу дөньяның мәшәкате канатыңны каермасын. Иң ихлас теләкләр белән әтиң Самат, әниң Зәйнәп, тормыш иптәшең, балаларың исеменнән сеңлең Гөлзидә гаиләсе котлый диелгән тәбрикләүдә.
Һәм алдагы җырны алар сезгә бүләктәләр. Туган көнегез белән сезне, Гөлфирә. Кышлар китә, төяп буранын қарын. Нишәнче кышыны озатам, нишәү калгандыр тагын. Кышта язда бер артлы, тыралар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Кышта язда бер артлы, тыралар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Язлар килә, янә чәчкәдә сирин. Күпме язлар каршыладым, күпмесен көтеп йөрим. Кышта язда бер артлы, тыралар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Кышта язда бер артлы, тыралар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Гомер ага, кышлар язлар, күзләр җәйләр булып. Гомер бит ул вакыт дигән, җилләр тараткан булып. Кышта язда бер артлы, тыралар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Кышта язда бер артлы, тыралар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Музыкаль бүләк тапшыруын дәвам итәбез. Алдагы ихлас телекләр юбилей уңаеннан яңгырар. Бүген Минзәләдә яшәүче яраткан тормыш иптәшем, балаларымның газиз әнисе Зарипова Гөлсирә Мөхәммәдзакир кызының 50 яшьлек юбилее. Кадерлебез, ихлас йөрәктән гомереңнең шундый истәлекле, күркәм мизгеле белән тәбриклибез. Сиңа шомыр чәчәгедәй оппак бәхетләр, озын гомер телибез. Ару талу белмәс кулларыңа, Ходай саулыгын кызганмасын, шат елмайган йөзең һәрчак кояш кебек балкып торсын. Гел шундый мәрхәмәтле, тәмле телле, иң газизебез булып калсаң иде. Һәрчак шулай көләч, ягымлы бул, картаймыйча озак гомер ит. Якыннарың белән йөзгә чаклы тормыш сукмагыннан бергә үт. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшегез Рифкат, кызыгыз Зөһрә, улыгыз Әмир, кияү, килен һәм оныкларыгыз котлыйлар. Алдагы җыр сезгә якыннарыгыздан бүләк булып ирешсен. Елга буйлар
düşe yaşılık yılları şunda kilege şizge düşe yaşılık yılları aksın arzular ütsünler yıllar bakıt şatılıklar bilen ütsün ömürler aksın arzular ütsünler yıllar bakıt şatılıklar bilen ütsün ömürler Şul yılgalarının ağım suları yaşağında buğa buğup su kırıları yaşağında buğa buğup su kırıları aksın arzular ütsünler yıllar bakıt şatılıklar bilen ütsün ömürler Nişe koysam da baram min şunda yaşlığımın yalgasına zirek bu yana yaşlığımın yalgasına zirek bu yana aksın arzular ütsünler yıllar bakıt şatılıklar bilen ütsün ömürler aksın arzular ütsünler yıllar bakıt şatılıklar bilen ütsün ömürler bakıt şatılıklar bilen ütsün ömürler bakıt şatılıklar bilen ütsün ömürler ütsün ömürler ütsün ömürler Тапшыруыбызга килгән соңгы җырлы тәбрикләүгә күчәбез. Бу котлау сүзләре Мөнир исемле телевизор караучыбызга юлланыр. Бүген безнең кадерле кешебез, сөекле тормыш иптәшем, яраткан әтиебез Сабирҗанов Мөнир Әхмәт Сафа улының 47 яшь тулган көне. Сыкланырлык безнең әтиебез, шат күңелле, тырыш, уңган. Без бәхетле, ярый әле безгә синдәй әти насыйп булган. Рәхмәт сиңа, күңелләргә яшылыклар салган өчен. Еллар өстәлеп торса да, кимемәсен яшәү көчен. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшем Фирдания, улың Азат, кызың Әлфия, киявең Рамил котлый диелгән. Без дә әлеге ихлас тәбрикләү сүзләренә чын күңелдән кушылабыз һәм алдагы җырны сезгә бүләктәбез. Aktı bizning
Шулай итеп, бүгенгә килгән котлаулар тәмам. Дуслар, сез дә якыннарыгызны бәйрәмнәре белән тәбрикләп, җыр бүләк итә аласыз. Моның өчен атна дәвамында чәршәмбе киченә кадәр котлауларыгызны ТМТV каналына юллый аласыз. Тулырак мәгълүмат өчен телефон 527 90 26. Кабатлыйм. 527 90 26. Яисә tmtv.online.ru сайтына кирегез. Анда барыда аңлатып язылган. Ә без һәр шимбә кичендә сезнең яраткан кешеләрегезгә котлауларыгызны ирештереп, аларны сөендерербез. Онытмагыз, һәр шимбә кичке 7дә TMTV каналында музыкаль бүләк программасы. Ә бүгенгә мин, Эльмира, сезнең белән сау булашам. Ялларыгыз күңелле үтсен. Сау булыгыз.